Билгеле яраткан язучыбыз Рәми Гарипов былай дип язып калдырган. Ходай кешеләр яратырлык итеп тудырган да, соңыдан үлеп сиңа гашыйк булган. Әйе, без Худайның яратып тудырган балалары. Кешеләр яратырлык итеп яшәргә омтылыйк дип башлыйм әле бүгенге Сәлам телеканалындагы тапшыруның чираттагы чыгарылышын. Үзе яшь булуга карамастан, дөньяви кешелектә генә түгел, зәңгәр күк илендә үзенең изе, үзенең юлы, үзенең йолдызлыгы, әйе, курыкмыйча әйтә алам, бар дип таныткан яшь замандашларының берсе бүген кунагыбыз. Тыңлап үттегез. Ис китмәле, хайран тамаша. Бик күп кенә Башкортстан, Рәсәй конкурс фестивальләре лауреаты, аны булай дип атыйлар. Мульти-инструменталист, шулай ук үзенең төркеменең идея илһамчысы, тирә-як илләребезгә күптән исеме булып танылып өлгергән Заһир Зәйнетдинов. Үзе игълан иткән проект буенча без аны шоу-концерт аша Зәйнетдин дип танып өлгергәнбез. Сәлам юлладым сезгә. Сәлам телеканалын яратып, караучылар һәм сиңа хәерле көн дип дәшәм, Заһир. Хәерле көн. Ай, кәеф бирдең студиябызга дип әйтим, чөнки бу Сәлам өчен булган тапшыру. Шундай хушланды күңел. Синең музыка коралында, кубызда шулай итеп уйнап, әллә кайларда, авыл яланнарында атлар чавышлары, кәкүк тавышлары, бөтен балачак иле аша, Башкортстаныбызның таулары аша күңел йөгереп йөреп кайтты. Әйдә әле шушы матурлыкны бүген тапшыру ярдәмендә халыкка якынайтыйк. Синең барлыкны тагын бер тапкыр. Кичкенә чагыңнан 2 яшьтә бии башлагансың, 7 яшьтә курай алгансың кулыңа. Инде әйтүебезчә, белешмәләр буенча сезнең гаилә ансамбле гына да 74 кешедән тора икәне билгеле. Бу хакларда да үзеңне белгәннән бирле ничек син музыка коралларына якынрак булып киткәнсең, шул тарафларны барлыбыз һәм юлыбыз әлбәттә шундый хисле җанны тудырган Мәчетле районы Сөләйман авылына. Ничек хәтерли үзе Заһир? Берсен тагын бер хәерле көн. Рәхмәт Сакарова дисен. Шул тиген матур һөйләгән. Инде башлап ебәргәләр. Аслан әйткәндә, күптән интервью биргән юк. Пандемия булды бит инде, барыбер тукталып торды, бар сәнгатьтән тукталып тордык микән, хәтта мин инде пандемия асырында кәләш алып өлгердем, икенче төрле эшләр белән дә булыштым. Аллага шөкер, һәр сакаргас мин дә куанып килеп иттем. Баштан мин үдем Мәчетле районыннан, Һөләйман авылыннан 94 елда 29 мартта мин туганмын. Әсәй минең Зәйнчура районыннан, атайым Мәчетле районыннан. Алар инде икеле укытучылар, физкультура укытучылары. Атайым минең чемпион России, ул көрәшче. Минең агайларым без чемпионнар, чемпион мира, чемпион Россиялар. Әсәем инде ул легкоатлетка, алар инде спортсмен гаиләһендә туганмын. Ләкин спортсмен булуга карамастан, минең бөтен гаилә улар барһыла, я укытучылар, я спортсмендар, шундай актив кешеләр инде тормышта. Атай минең гаиләдә 10-нчы бала булып туган. Аның кустаһы Миңләгъфар Зәйнетдинов, Башкортстанның халык артисты, виртуоз комузчы мира 11-нче бала гаиләдә. Аларның балалары бик күп, һәр беренең балалары шуңа күрә безнең гаилә бик зур. Гаилә ансамбльдә әйтеп киттек бит инде. Безнең гаилә ансамбльдә гына 74 кеше. Бик күп конкурсларда, гаилә конкурсларында, республика конкурсларында, Рәсәй кимәлендә конкурсларга гаилә менән барып, төрле урындар алып, шулай бәләкәйдән катнашып йөрдек. Бәләкәй сактан килгәндә инде мин тугас, миңа атайым Заһир дип исем биргән. Ул үзе әйтмешләй, шу Заһир Исмагилов тан истер рухланып микән, шу Заһир дип исем биргән инде миңа. Һәм ул үзе бәләкәйдән артист булырга хыялланган.
ләкин теге совет заманы, онда бит инде караштар икенче төрле булган. Колхоз заманы, харык фермаһы, бит инде атайымның әсәһе минең өлесәй була инде. Әйткән, юнник эш артист буламы ул дип. Шундай караш булган инде. Шуннан истер укырга килеп сыкмаган барырга. Һәм атай инде спорт юнәлешен хайлап, икенче юнәлеш буенча китә инде. Ләкин хыялы һәр вакыт була бит инде. Мин тугас шул хыялын минең аша ашырга була инде. Бәләкәйдән мин тугаста ул мине көн һайын Курай моңына йоклаткан. Курайда уйнап йоклаткан һәм әкияттәр йырлар йырлаган, халык йырларын йырлаган. Шан әкияттәр гел миңа һөйләп торгайны. Ябай әкият түгел, гел Заһир Батыр турында әкият һөйләп торгайны миңа. Уйлап сыгарала, Заһир шундай булган, шан ишә инде булган дип. Һәм мин кабатлап әйтәм, ул шундай батыр булган. Заһир шундай булган, мондай булган, шайтып әкият көн һайын һөйләп торгайны күтәм бер-беребезгә. 2 яшь тулгас, мин атайым бейгә йөртә башлай һәм әле һаман минең күз алдымда тора уның һүзләре, уның карашы. Мин бит бәлки генә бит инде, ул мине өйрәтә, үзе гармонда уйный. Мин бейем, һәм миңа кыскыра инде. Мин бей йөрим бит, дәртләнеп. Ныграк бас, күзләрендә акайт. Мин теге күзләрендә акайтып, теге ныграк басып, кыскартып, хоп, айтып, теге прям шайтып дәртләнеп. Атайым бей инде. Һәм көн һайын концертка торган иде. Көн һайын безнең атай эштән керә тыштан, без авылда яшәйбез инде. Әсәй, улдырабыз, әсәй безнең зритель, атай гармонист, мин концерт куям. Артист. Йырлайым, бейем, көн һайын концерт торган. Минең кеске безнең ритуал ул концерт кую. Башлангыч мәктәбе музыканың шунда үткән. Шуннан башланып китте. Һәм 4 яшь сагымда без семейный мозаика, гаилә мозаика дигән конкурста катнаштык. Унда районда еңеп сыктык, шан зональный конкурста еңеп сыктык һәм республикага килдек. Республикага без беренче урын алдык. Онда инде без бүтән гаилә белән килдек. Һәм миңа 4 яшь яңа тулган. Март ayında тулды, июнь ayında килдек. Һәм мине бергә алып килделәр. Мин шул конкурста бейнем дә инде 4 яшь сагымда. Кайтып киттек. Һәм бер вакыт күз алдымда тора, әле һаман ихләйм. Тазикта һавыны бултырам, әсәй керү бер тышта. Нигәһен июль айымы. Бер крутой машина килеп туктанла бит инде. Йөгереп килделәр дә агайлар. Так, Заһир кайда? Заһир кайда? Әсәй бит аңламай бит инде. 4 яшьлек бала. Шан Зөфәр дә һорайган бит инде. Мин атай Зөфәр. Юк, Заһир дә һорай бит инде. Заһир бана булдыра. Эше беләкәй генәме дип аптыралар дигән. Өфеннән запрос ебәрәләр. Заһирды алып килдек Өфегә. Ул безгә кирәк шундай көндәр репетиция, шундай көндә концерт, инаугурация президента Муртаза Габдулловича Рахимова. Вот. Миңа 4 яшь, мине Өфегә алып килделәр. Мин шунда беренче зур сәхнәгә сыгым. Опера һәм балет театрында 98 елда инаугурация бейнем. Еллар үтә һәм интернат мәктәптә Газиз Әлмөхәмәтов исемендәге уку. Шулай бит? Әйеп, шунда бей башландыла, конкурстар китте, шуннан китте. Йырлай башладым, шуннан 7 яшьтә Курайда уйнарга өйрәндем. Минең атай еще Курайсылар ансамблена алып бара иде. Шуннан мин уже 11 яшьтә белә идем, мин артист булам. Мин артист булам һәм мин музыкаль гимназия укырга барам. Атай әсәй мин апарга укырга, Уфага барам укырга. Үземнең теләк булгас бит инде, все, алып киттеләр, бунда килдем. Газиз Әлмөхәмәтов исемендәге музыкаль гимназияга алып килделәр. Мин авылдан килгән бала, русча ла белмәйм мен дип, миңа тромбон инструментын биреп куйдылар. Һәм мин ярай биргәсен ишетәм инде. Анда бит инде без тромбонистка укый башладым. Сәнгать институтына укырга кергәч, озакта уйламыйча, читтән торып укырга ирекле иҗат өчен китеш дип мин белешмәләр буенча укыдым. Үзе ничек уйлый Заһир? 11-нче сыйныф тәмамлагач мин белмәйдем кем мин. Я спортсменмы, биюсеме, көрәшсеме, курайсымы, тромбонистмы, и укырга индем театральныйга. Мин режиссер булам дип индем, чөнки режиссер бүтән нимәне белергә тиеш дип уйлай идем мин. Шул вакытта шулкадәр уйлый белгән баш. Шуннан ярты ел укыдым да, мин аңладым. Уку минеке түгел. Киттем укудан. Авылда все в шоке. Как так, ведь нормальный егет, бүтән нимә өлгергән, укуын ташланы. Хәзерге заманда шулай бит инде. Мәтәм әсәй атай укуга килмәй. Мәтәм минеке түгел.
Мен өзімді эзлейм, мүмкін мен эзлейм. Соғып кеттім Сочиға, онда бизнес эшләп маташтым, Казанға сығып кеттім. Йөренем да, шан ситтен тұрып оқуға индім. Шан менің бір вақыт депрессия башланды. Ол битін бола тұрған хәл. Шол вақыт ауылға айтып кеттім да, мен 2 ай ойланып яттым. Табиғатта йөренем. Кем ол мен? Неме мен хочу? Нендей менің тілек? Кем болуға тиішмен? Неме үшін туғанмын мен деген ойлар шында келе башлады менге. Шол вақытта бір-екі сақтағы хаялымды еске түсірдім. Мен бір-екі сақтан Майкл Джексонды қарап өттім. Олег Газманов һәм Карон Харай Түркөй. Мен үс фан группа, шулар мен фанат бола тұрғаным. Һәм мен бәләкәдән шоу эшләргә дип хаяллана торган. Үземнең концертымды сахнәлә, уйлыйм, сахнәлә мен үземне биюсе итеп күрәм, шулай бии йөрим, уйнайм, вис шундый шоу, яркий экрандар бит инде. Һәм шул вакыт мен ничек миңа шуңа бармаска. Һәм уйлыйм, биюсе булгас, миңа биюсе булыр кирәк хәзер. Һәм мен киттем Уфага, келдем дә бит инде, так Уфалә, Фәйзик Аскаров там юк, анда бара килмәй, Мирас, думаю, тоже не театр танцы дигән коллектив охшай, анда Хәлиләгә Ишбердиннең биюләре охшай, нык охшай инде шуны. Киттем Старлыга. Килгән мине артист булып, артист балет итеп алыгыз. Диләр, как так? Син укымаганың. Алыгыз мине, 3 ай испытательный срок бирегез, мизгә докажу, что диплом не решает. Алдылар, мен через так полгода полностью бүтін биюләрді выучил, через год я стал там солистом. Вот. И 1,5 года бейнем да шунда. Һәм кире Өфәгә китеп киттем. Шул вакыт мен Рөстәм ага Гизатуллинда осраттым. Рөстәм и ой тайын, әйдә мен гастрольга. Әйдә. Әле җыр юнәлешендә бернинди юк, бер нимә юк. Да нимә эшләй беләм. Мен там алып барырга могу. Корыйда уйнайм, биргә. Ладно, киттек. Киттек, гастрольдә йөрнек. Шуны үземнең хаялымды һөйләйм. Мин шоу эшләргә хочу. Рөстәм ага әйтә. Әйдә эшләйек ди. Әйдә эшләйек. Киттек студияга. Киттек тә ул бит аранжировка эшләй. Менә шундый идеялар, кумылда уйнайм, шам ритм уйнайм. Вот мин нинди идея әйтәм, шуны утралда эшләйбез. Без эшләй. Шам бер карахак әллә бер адна студиядан сыкмаган бит инде. Килгән ашап алабыз да эшләйбез. Без югалткандар бит. Карахак безнең бит инде бер 5 трек, бер яңа. Тыңлап карайбыз. Вау, нимә ул? Үзе аңламай, что-то такого нету вообще. А как мы это сделали? Сами в шоке от того, что получилось. Бу халык көйләрен заманча эшкәртүнең башымы? Башлангыч. Иң беренче, заманча эшкәртү түгел инде. Мен уйлыйм, мен үзем белгән Интерпретация үзегезчә. Курайды, комызды, Барысында үзләүне нене куштык та, шуны әйтәм, танцевальный итеп эшләргә ине. Чтоб курайга, комызга, чтоб халык бейһен. Киттек машина менен Алтайга. Бардык та Килхак стадион дегенде. Иң беренче сыгышым стадионда иде. Сыктым да битне бер генә көйдө уйнагайным, бер вакыт карахам стадион бии башлады. Шун бии аптырайм инде мин яңа. Минең костюмым да юк, кара футболка киеп алгам да просто шулай. Шуннан төшкәнем битне телевидение уратып алды, кешеләр автографлар, һез кем ул? Мин аптырайм бит инде. Үз-үзеңә мин кемдер булып киләм ахырысы дигән ой туа башлый. Шан Рөстәмгә карайм, ойта. Мы, говорит, в правильном направлении двигаемся. Все, кайттык. Там, әйдә конкретно эшләйек, ошо юнәлеш буенча. Әйдә эшләйек. Һәм без Рөстәмгә менән шайтып эшләй башладык. Ул минең иң беренче итәкләп алган кеше. Уллап тотып алып, итәкләп алган. Кайсыдыр ки укытучы булып та калган. Ул минең хәзер дә наставник, ул как продюсер, без бергә онман иҗаттабыз. Һәм шан һуң безне Киргизиягә сакырдылар. Шунда күн һайын стадионда сыгышаһанык. Шан һуң сакырдылар безне. Шан кайттык та, мен сольный концерт эшләргә кирәк. Утырып та программа эшләп башладык. Һәм 2017 елда 4 март көнне безнең ГКЗ Башкортстанда иң беренче сольный концерт үтте. Полный зал. Анда бу проект Зәйнетдин дип аталмый әле, шоу-концерт. Әллә исеме юк бит әле ул вакытта. Зәйнетдин дип шунда уйлап чыгардык. Без Зәйнетдин шаның Төркиядә выступать иттем. Шунда Загир Зәйнетдинов дип әйтә алмайлар. Яшьләр форумы, ниндидер ул яшьләр җыры. Шуңа мәтәм бер исем кирәк.
Бирай теге ойлайм бит, бир Тимоти хмар. Менә минем сорауга алданрак, менә бу бик кызыклы. Димәк, исем ничек килеп чыккан? Исем кирәк дип уйлыйм. Тимоти хмар дип уйлыйм. Шуннан тегеләй дип карай, булай дип карай, охшамай шуты. Шун бер вакыт фамилияны англисча язгайным. Матур гына языла бит инде. Зайнетдин дип языла бит инде. Дин of алгайным ин. Бул бит беренчедән шундай этнический исем. Зайнетдин ул бит инде шундай дини дөньяла шундай рухлы исем бит инде. Һәм икенчедән шундай модный гына бит инде. Менә мәдә шулай булган. Һәм шулай килеп чыкты безнең Зайнетдин. Сен биредә Айдарда чакта бүтән кораллар, уен кораллары фақат биюче булып йөрдеңме? Әллә инде Айдарда да күрсәтә башладыңмы үзеңне? Биюсе булып йөрдем. Үзеңнең хыялларың, идеяларың. Айдар Галимовта эшләгән аксаны мин кайтайлайным, костюм тиктирәйнем, икесегә кайталайным, инструмент сатып алайным, кайталайным, бер клип төшерәйнем. Шайтып эшләгән елда мин. Бу синең күпер булган. Күпер булды. Шайтып мин шул елда эшләй башладым. Һәм Айдар Галимовтан киттем 2017 ел, 2012 ел мин уже сольный концерт эшләдем. Башкортстанда дәүләт концерт залы, полный зал, 1000 кеше. Мен теге башта кайтып битендә атайсыга, там дусларга әйткәнем, вот ярты елда минем Башкортстан дәүләт концерт залында концерт була дип. Минем күптәр көлделәр. Хәзер күдалына китергә 20 яшьлектән 20 яшькә киткәнләр. Менә минем ярты елдан концерт була дип инде. Синең концерт берәр ышанмай да инде. Как так? Это невозможно дигән гүк. Һәм 2018 елда шайтып концертланык. Шуннан һоң башланып китте. Мин бер арнанан уже шу концерттан һоң киттем. Мине сакырлар гастрольга Европа илләренә. Сөйләгән койдым да, сап киттем Европа буйлап. Македония, Болгария, Босния, Черногория, Албания, Киргизия, Казахстан, Турция. Шул илләрдә без инде тур эшләп, гастроль эшләп кайттык. Инстаграмга кирдем. Анда кирсәң, бәлки менә безнең тапшырудан соң тагын ныклап кирүчеләр булыр, бәлки әле яшьләр арасында күбрәк минем дәвр кешеләре азрак кирсә, анда шумсаң, анда беләсең, анда гына да үзеңә күп мәфәһем аласың. Менә Зифа апайыңа ничә яшь, мин кирип шунда 2 көн яттым, карап кичләрен сине тапшыруга чакыргач. Анда шу кадәрле фәһем алырлык әйберләр күп, ләкин мин аларның барысына тасвирлап сөйләп тора алмыйм, сине күп сөйләтәс килә. Ләкин шуларның иң кирәкле әйбере синдә кай якка тарафка үссәң дә мәгънә югалмаган. Синдә ата-инәй тәрбиясе, буыннар, алатайыңнар биргән тәрбия югалмаган. Син шуларны кызыл юл итеп алдан алып баргансың. Син бар җирдә җир титри дип язган бер матур, тәмле комментарийда. Комментарийларны байтак кына язып алдым, ләкин миңа менә тапшыру өчен монсы бигрәк. Мин үзем сине күргәнем бар сәхнәләрдә. Мин сине читтән сәхнә артыннан карап торганым бар. Синдә шул кадәрле син сәхнәгә чыккач, яңа дөнья башлана. Менә син чыкканда син тамашачыны күрәсеңме? Син кем өчендер эшлисеңме? Яки син бөтенләй теге этно бит инде. Синең алда алынган шушхатлык уен коралларың бөтенләй теге халкыбызның башкорт халкының дип әйтергә кирәк. Бөтен тәмле теленнән башлап, менә бу үзләү, горловое пение дибез. Анарга аерым тукталырсың дип әйтәсе килә, чөнки аның үз кагыйдәләре бар. Син шул кадәрле башкортча сап сөйләшеп, син бит җыр юлыннан да җырлар күбрәк трек яздырып танылу мөмкинчелеге булган булыр иде. Ләкин син шулар арасыннан үзенең генә кагыйдәләре булган, ул бик җиңел әйбер түгел икән, күренеп тора. Сайлагансың бу үзләү. Ниләр кичерәсең син? Шул үзләүне дә ничек син кабул иттең үзеңне китеп? Һәм бу сәхнәгә чыгышың, сәхнәдә тотышың, сиңа нинди ни чыгар вакытта илһам бирә? Нишләтә ул сине? Син чыккач, чынлап та җир титри. Яхшы сүз белән әйткәндә. Тормышта цель булырга тиеш. Максат. Менә хәтта уктан атканда, әгәр цель булмаһа, һин кайда атһаң да эләкмәйң бер кайда. Цель булһа, һин күрәһең юнәлеште, кайда ба атырга тиеш, кайда барып бетергә тиеш, кайда эләгергә тиеш. Һәм шул цельгә төдәп битендә атаһың бит инде. Шуның күк безнең максат дөнья дип куйдык без. Мир. Без Башкортстан өчен генә эшләмәйбез. Татарстан өчен генә түгел, башка регион өчен түгел, Россия өчен дә түгел. Без мир дип куйдык. Нимә ул мир?
Беренчедән, үзебезнең изюминканы уйлап чыгардык. Без кайда барсак та, без барыбер Башкортстандык. Без Башкортстаннан килгәнбез. Үзебезнең изюминканы шунда халык калдырабыз. Курайды, кумазды. Һәм бит инде шу изюминка белән шу өстәп шунда төрле илләрнең инструментларын, ниләрен без инде тел барьеры булмаган проект булдырырга дип үзебезгә цел куйдык. Без ул проектты булдырдык, Аллага шөкер. Уның өстендә эшләйбез әле. Миңа калса ул бер 20%-ңа эшләнгән бит әлегә ул проекттың. Чөнки безнең эшләр алда бик күп, хыялдар күп, хыялланабыз, көн һайын йыйлабыз. Әлегә лә хәзер мине егетләр көтеп утыра. Ошо тапшырудан соң мин барып безнең собрание, без ягъни уйлашабыз команда белән, күрешәбез. Һәм инде киләһе елга без максат куябыз. Нимә мин тоям сәхнәгә чыкканда? Бuna беренчедән мин һәр вакыт сәхнәгә чыкканда үземне бәхетле итеп тоям. Чөнки һәрбер кеше артист була алмай. Һәрбер кеше, мәсәлән, механик була алмай, һәрбер кеше дворник даже була алмай бит. Чөнки һәр эштең үзенең призваниеһы була. Мин үземнең ошо юлымды эзләнем һәм аңланым. Минең иң яраткан эшем ул сыгыш яһау, ул артист булу. Бар җирдә дә бер төрлеме Зәйнетдин сәхнәдә кичкенә аудиториямы ул, зур спорт сарайларымы? Шулмы ул, шул Зәйнетдин? 1000 кеше, булһын 5000 кеше барыбер. Барыбер һинең максат ошо состояниегә инеп, ошо кешене тотып, ошо кеше менән рәхәтләнеп, бер состояниене ашайтып, нидер бер порталга подключаться, иң мискәтәем шундай рус әйткәндә кайф тоткан. Инде дә мин комментарийларда күп укыйм, бар шундай комментарийлар, хәтта синнән дава алалар. Бар комментарийлар күрдем, давалыйсың, үзе белә микән, давалау кеше бар Зәйнетдиндә дип. Син үзең дә сизәсеңме? Синнән соң, синең концертларыңнан соң ниндидер авырып торганнар, кайгылылар, әрнеп торганнар, менә ничектер син, менә үзең әйтәсең бит, кочаклап алам. Син иркәлисең халыкны үзең белгән усул белән. Иркәлисең. Ул бит кешене иркәләү тотып алып менә шулайга сыпырып утыру гына түгел. Ул халыкны иркәләү, җаныңда булган сәләтең белән менә шулай ала белү. Шу кадәр матур сүзләр әйттең әле. Шунда тоясыңмы син? Ниндидер давалау синдә күренеше дә барлыкка килә. Арадагы халык арабысы белән синең арада. Бuna була бит инде врачлар, алар кешенең тәнен давалай бит инде бит. Була массажистлар, алар тәнде восстанавливать итәләр мәсәлән бит. Бар артистлар, бушка гына кеше ишәптер акса түләп концертка килмәй бит инде ул. Бар артистлар, алар кешенең янен лечитә микән, ничек итеп дөрес аңлатырга икән. Минең уемса, артистлар алар кешенең янен давалаусы врачлар да дип уйлыйм мин. Чөнки нимәгәдер кешеләр бит килә концертка. Билет алып киләләр. Моны уйлап карасак та, моны кайбер артистка кеше йөри.
стадионлап йөрөйдәр. Улар бит ул артисттәге ул матур булган гына бармайдар бит ул. Ул артисттың энергиясы бар. Ниндидер бер көсү бар. Ул артисттың ниндидер бер нимәһелер бар. Менә хатта минең концертларга күп кеше теге интернеттан караһаң бер төрле бит инде ул бер төрле. Күп шайтып яталар инде. Яталар да шалтыраталар, әйтәләр. Теге халыкман фото чиркасыган бит инде. Biz uylagaynak просто konser bolur ekan deb. Теге зайнеден. Әйтә кылык өчен барып карайык. Бер килгәс, ул кеше истер менә минең үземнең тамашасымда әйтәм инде. Бер килгән тамашасы минең концертыма елайын йөри. Бик күп санлы уен кораллары арасында хәзер тәкъдим итәсе нинди булыр һәм тыңлыйбыз. Бик күп алып килмәдем инструмент. Беренче инструмент калак алып килдем. Хәзер алып килдек. Гомумән әйткәндә мин нимә кулга алам шунда уйнайм ул. Менә мәсәлән калакта алдык икән ти. Кайткач булаштырып карарга инде мәңге буласы түгел. Искитмәле. Нинди илаһи бер дөньяда утырган кебек тоям, рәхәт булып тора, телевизор караучыларыбызга да шулайдыр. Инде дә спорт. Менә син акробатика дибез. Инде генә бию төрләре бит көндә формада да торырга кирәк. Хәзер тиз генә әйтсәк, спорт белән ничек синең, ничек? Менә 24 сәгать. Менә шул кайда спорт, кайда ничек, кайларда ашарга да өлгерергә кирәк. Тыңлап үтәбез. Мин һөйләп кенә түгел, күрәтәм һеҙгә хәзер. Менә асабы телефонда. Бүгінгі күндің расписаниеһы, заметка кенә. Укып китә әле? Подъем в 6:00. Там теге туалет теге һәм бана һәм 7:00 тренировка в клубе Легенда. Бүген мин тренировкага булдым. Шуннан 9:00 работа в офисе с ассистентом. То есть мин үземнең ассистентларман офиста теге документ эше ней буенча эшләйм. 11:30 11:30 съемки интервью для телеканала Салям дип язылган. 13:00 обед булырга тиешле, ләкин безнең урын сәгать 2 булып килә. Шуннан хәзер минең 2 встреча. Минең администраторлар без студияла без күрешәбез. Туган тел телеканалы базасында күрешәбез. Анда барып без инде совещание үткәрәбез. Киләһе елга план корабыз. Сәгать 4-тә стоматолог. Стоматологтан һоң минең әзрәк буш вакытым була. 6-ла мин кәләшемде эштән каршы алам. Һәм 21:00 без Ренстарт дигән диджеймен һәм Зигазинский менән студияла эшләйбез. 3-4 сәгать сочиняем новый хит дип язганмын. Пока белмәйм инде көй. Бүген уйлап сыгара ала бирә. Һәм 12-ләрдә бер отбой. Менә бу көннән-көнгә шулай языла барамы? Менә иртәгәлеккә качан языла бу график? Иртәгәлеккә график уже бар, но бүген еще өстәйм.
экранның теге ягында син барып чыгып кулларны булай иттереп шундый башкорт бөркете кебек канатларын җәеп җибәргәндә инде канат асты туттылы кызлар. Инде хыял бит, инде кызлар бик күп интектерделәрме, йоншыттылармы өйләнгәнче, ансы бер. Шуннан хәзер сез инде көтеп торганына барып җитәбез. Танышу, сплав, күзең төшеп өлгерү белән кыска гына әйтәм, чөнки сине күбрәк сөйләтәсем килә. Йоклап уянганнан соң да тагын шул кызны күреп кенә, кашып кына телефон алып кына, гомерлеккә гашыйк булып, матур итеп туй гөрләтеп, өйләнеп куюлар. Киттек. Без Руслан Егор спортсмен досым менен турбо выходные деген бер проект булдырдык. Без инде ял хайын ял тергери башладык. Тауларга, сплавтарга һәм үдүд менен кешеләр йөртәбез. Ул сплавтарга без аппаратура алам, концерт эшләйбез. Ул сплав Сабантуй, онда без шундый фестиваль эшләп торгайнык һәр барган yerдә. Ул Эльбруска ла барып кайттык. Ул бүтән тауларга менеп төштек. Бүтән табигатьтә карап сактык пандемия вакытында. Һәм шул бер сплавта икенче кәмәлә бер кызга китеп барам. Бу карайым. Шегетләргә әйтәм, каралым әйтәм. Бу минең иң беренче ой, бу минең кәләш. Уям киттем дә иң беренче ой, бу минең кәләш. Мин даже шаярт әйтмәдем, мин таныдым аны. Ул минең кәләш. Тегеләр минең көлә. Мин тәмче көләгә тим дә һауга сумдым да киттем теге итеп. Килдем дә сәлам, мин танышып киттек, шайтып, ул мине белмәй вообще. Теге мин башта уйлыйм, бер урыслардыр инде теге анда кәмәләрендә танышам егетләр, Елисей, Алина, теге төрле шундый кызлар бит инде. Үзенең исеме Регина. Мин бу ярый урыслардыр инде дип аптырайм бит. Хәзер бер вакыт как бу башкортча сөйләп бермәһенме? Мен там точно минең кәләш хәзер. Сен менә булдырдым шул кәмәгә, һәм инде мин ярты елдан бер ярты ел тирә карап йөрдем дә теге барыбер бит инде мин шул көндә предложение эшләргә әзерләнәм инде. Мин аны бер айдан уже авылга кайтып киттем. Бер айдан уже авылга кайтып киттем. Бер адна танышкандан бер адна үткәс, мин барып Атасаймен таныштым. Чөнки мин беләйин бул минең кәләш. Атасайын карап, барып, күреп, танышып, икәннән уже өләсәйләренә барып, анда нәниләргә барып, теге ярдәм итешеп, булышып йөреп, мин бер айдан уже авылга алып кайтып китеп, ярты елдан предложение эшләдем дә. Һәм март айында безнең никах булды, менә 20 июль той булды. Гөрләп туй, матур узган туйны без Инстаграмнарда, социаль челтәрләрдә карадык, сыкландым. Башка бик күп сине яраткан тамашачылар белән бер рәттән матур итеп җырда җырладыгыз бергә, җырлыймы ул да. Бик матур моңлы гына тавышлы. Кәләшең ятып кына торасыз бер-берегезгә чибәркәй, шундый. Син үзеңне шәп кияү дип әйтик алып ташлыйк Зәйнетдинне, сәхнәдәге Зәйнетдинне, кияү роленә төшерик әле Зәйн дип уйлыйсыңмы? Мин өйдә Зәйнетдин түгел. Әйдә, сөйләп күрсәт. Идән ишисең. Әйтәм бит инде, мин тормышта бер төрле кеше, сәхнәдә икенче төрле кеше. Кемдер мине сәхнәдән генә белә, алар тормышта күргәс, миннән һорау, "Әле авырыйммы әллә?" диләр. Мин бит инде тормышта спокойныймын, шундай тынысмын бит инде. Ә сәхнәдә теге бешеный энергетика менән бит инде. Мен әйтәм, "Юк, мин үзем шундай." Мин теге режим энергосбережения кебек. Мин үземдә ничек әйтәм икән, төрле яктан үстерергә тырышам. Ал психологияны изучайтам, төрле бүтән яктан да үземдә үстерергә тырышам, шуңа күрә камилләшәсең. Үземдә яхшы атай һәм яхшы ир итеп күргем килә. Чөнки гаиләлә аңлаш бер-берен аңлап яшәһәң, аслап та кеше бәхетле була. Әгәр дә катын ролен башкарһа, ир ролен башкарһа, хатта мин ситтән кайбер гаиләләрдә күзәтеп барам, олар снап та бәхетле һәм олардан ниндидер шундый бер нур балкый. Һәм мин үземнең гаиләдән шундый нур балкыгын итеп һәр вакыт хыялланам. Идеал хатын-кызның Регинада күргәнсең, принципиаль яклары. Нидер кагыйдәләргә буйсындырмый күңелеңне. Кайсы ягы бигрәк тә җәлеп итте синең, даулап алды, яулап алды күңелеңне? Айтып аңлатып та алмай. Мин күрдем, мин аңладым, ул минеке. Матур. 5 тапшыру сөйләшерлек. Шундый даирә булдырдың. Менә шушы матурлыкта тагын да бер уен коралы белән якыннан безне таныштырып, яңгыратып җибәр әле. Жалейка бул инструментта кайда барһам да уйнайм, мин бөрлегән дигән көйдә шу инструментта уйнайм. Нишләптер шу инструментты нык яраттым. Тавышы охшай, чөнки бул инструментта уйнаганда теге рус халык әкиятләре элек карый торгайнык. Шунда һәр вакыт шул инструмент яңгы карый торгайны. Һәм шул инструмент нишләптер күңелемә яхшы ята. Жалейка уйнайм.
иң зур максатың киләчәккә һәм үзеңне яраткан телевизор караучыларга, бигрәк тә пандемия вакытында төшенкелеккә бирелеп киткән яшьләргә әйтеп калдырыр теләкләрең, бәлки ниндидер юнәлеш булып синең фикерләрең яңгырар. Әле генә башы түбән иелгән, канатлары сыныбрак торганнарның бәлки канатларын күтәрә алырсың, чөнки син бу көчкә йөрәгең белән ия икәнеңә сөенеп утырамын мин, Заһир. Мин үземнең хыялларымны беләм. Алла бирһә, үземнең кешеләр белән, үземнең карашлар белән, зрительләр белән мин һәрвакыт алга атлаячакмын. Һәм бик күп концертлар көтә. Пандемия булуына карамастан, һәм бик күп яңалыктар көтә. Мин инде бәлки Өфөлә генә тормасмын, бәлки икенче зур калаларда ла үземдә һынап карарга максатым бар. Чөнки минең һәрвакыт әйтә торганым, минең илем ул дөнья. Минең илем дөнья, мин дөнья кеше. Әгәр дә кешенең уйлары яхшы, уйлары шундай рус әйткәндә бескорыстный икән, ул позитив икән, ул кешегә кире әйләнеп кайта. Һәм бумеранг теләр бит инде, бумеранг барыбер ул бар. Менә әгәр дә минең әйткән һүзләргә ышанмаһагыз, бәлки кемдер психология китабын укып карагыз, менә уңышлы кешеләрдән артыннан күзәтеп карагыз, нисегрәк улар уйлыйлар, нисегрәк эшләйләр. Мин үземә һәр вакыт шулай итеп куям. Мин уңышлы кешеләрсен, уңышлы кешеләр артыннан күзәтәм, уларны карыйм, нисек эшләйләр, нисек уйлыйлар, нисек сөйләшәләр, нисек итеп улар үзләрен башлагандар. Һәм уңышлы кеше ул һәр вакыт береннән куркмай, үзенең теләгәнен эшләй һәм ул һәр вакыт позитивны уйлый. Хатта берәймә насар булһа, ул һәр вакыт позитивны уйлый. Соңгыта ул Аллага шөкер шулай булды. Бәлки ул мине нимәдәндер хаклап калгандыр ди. Чөнки проблема тормышта юк ул. Проблема ул безнең башта гына калган нимә, безнең уйдан тора. Проблема булһа ла, уны икенче карага була. Мәсәлән, хәзер түгелһен, ошо хиссе минең өстемә. Мен әйтергә магу, там психланырга магу, бит ошо әйтеп, ничек түгелде икән. Икенче уйлаһаң, бәлки бу эштән миңа искергәндер, бик килешмәйдер. Барам да яңа атып алам. Менә зато минең яңа эштән булды менә хәзер. Шуңа күрә һәр вакыт позитивны уйлаһак, Алла бирһә, безнең тормыш та матуррак һәм ямьлерәк булыр дип уйлыйм. Яшьлек күзе, яшьлек күңеле аша акыллы китап укыган кебек, бу минутларда байып калдым. Сез дә шулайдыр дип шанасы килә. Заһир, күктә сәнгать күгендә шул кадәрле күп йолдызлар. Анда урын күп йолдызларга, нә шын күк кебек. Ләкин анда һәр кемнең дә булдыра алып барып җиткәндә генә үзенә үзе урын табып, узак йолдыз булып яна ала. Киләчәгеңдә шушы омтылышта булып яшә. Замандашым, яшь дустым дип әйтәсе килә. Эх, шушы Зәйнетдин ялкытмас, җилле, җилкәнле башкорт егете дип торсыннар. Туган җирдән чыгып, кай илләрдә йөрсәң дә, максатыңа табан кыю атла. Туган җиребезне, Башкортстаныбызны туктаусыз арымый данла. Син безнең горурлыгыбыз. Башкортстан горурлыгы. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, Сәлам телеканалында яңалардан күрешкәнгә кадәр.